Gülnaz Safarova bilan әңгәмәне башлыйбыз. Gülnaz, син безнең кайчандыр журналист идең, аннан соң инде алып баручы булдың. Һәм инде менә бүгенге караганда алып баручыларны һәм гомумән медийный кешеләрне, аларның үзләренең блоглары бар, үзләренең сайтлары бар. Алар ниндидер алып бару ролен генә түгел, инде устаз, тренер, мастер-класслар үткәрү дәрәҗәсенә, мәсәлән, Ксения Собчакның бу көннәрдә Казанда очрашулары була, шәхси очрашулары. Менә шул дәрәҗәдә үзеңне күрәсеңме һәм кайчан син халыкка чынында элекке кебек журналистик язмалар тәкъдим итә башлыйсың? Яки үзеңнең хис кичерешләрне? Элек журналист идек, хәзер алып баручы дигән, димме? Мин журналист идем, журналистлыкка укыдым һәм мин журналист булып калам, мин аны идем дип әйтә алмыйм. Ни өчен дигәндә, журналист нәрсәдән гыйбарәт, ул нидер фикер җиткерергә тиешме? Язырга тиеш, проблема күтәрергә тиеш, минемчә инде, шул проблема чишәргә тиеш, һәм мин бу өлкәдә эшлим дип уйлыйм. Эшлим. Кайда ул? Чөнки мәсәлән, радиода минем авторлык тапшыруым бар. Ул туры эфир дип атала, ул интервью жанрында, минем яраткан, иң яраткан жанрымда, һәм анда миңа төрле өлкәдән белгечләр килә, һәм без анда менә журналист эшен башкарабыз, теге халык белән аралашабыз, ниндидер четерекле сорауларга җаваплар эзлибез, зур сорауларны кузгатабыз, инде халыкны кысасындырган сорауларны кузгатабыз. Шуңа күрә бу өлкәдә эшләп дәвам итәм. Язу мәсьәләсенә килгәндә, чынлап та мин элек үземнең исем фамилиямны куеп язадырым мәкаләләр. Матбугатта басыла идең, татар газетларында. Татар газетларында, Татарстан яшьләрендә, рус газетларында да басылганы булды, русчада язадырым. Ләкин хәзер менә аңа вакыт бик аз кала, ләкин син менә язмыйсың дип әйтеп бетермә, чөнки мин язам, ләкин кайбер җирләрдә мин үземнең исем фамилиямны күрсәтмим, мәсәлән. Псевдоним белән? Псевдоним дә түгел, мәсәлән, пиар текстлар дип әйтим, ниндидер үземнең проектымны тәкъдим итү, әгәр дә мин үземнең проектым турында үзем язып һәм Гөлназ Сәфәров дип куйсам, бу бераз көлкерәк булыр иде, әйме? Шуңа күрә мин кайбер җирдә билгесез автор булып калуны кулайрак һәм үземә уңайлырак күрәм. Мин үземнең фикеремне җиткерәм, ләкин үзем булып түгел. Аны кеше укый, Хәтта ки Азатлык радиосы да кайчандыр синең блог, синең исем фамилия белән блог башларга теләгән иде. Менә гомумән блог. Без хәтта теләгән җитәкчелек белән очрашкан, четерекле темаларда алып, шулай ук теге скандаль темалар бирәселәр янда иде, сөйләмә әйткәндә хәтта зәңгәрләр турында теманы кузгат, моның турында кузгат, анда ВИЧ-инфекциялар турында очрашабыз, сөйлибез. Без инде әзерләнеп беткән дигәнме, ләкин мин анда йөкле һәм калдылар, әйдәгез бала тапканнан соң киләбез, эшлибез дип калды. Һәм ничектер без моның теге ахырына барып җитә алмадык, моны башлый алмадык. Ни өчен дигәндә сәбәпләр бик күп. Гомумән сәбәпләренә кирәкми? Киләчәктә планда бармы? Һәм моны перспективалы дип күрәсең үзең өчен? Чөнки бит менә шул Ксения Собчакны алсак, ул гомумән төрле яклардан ачып бирә үзен. Менә бу идея миндә инде бар иде, каян килә бу идея? Социаль челтәрдә миңа язалар. Гөлназ апа да siz bir ders bira almışsınız, men şu alıp barı boyunca. Mesela şunday bir neçə kişilərdən şunday xatlar kelgəni var idi. Anası mənim özümə də qızıq bulur idi. İndir яңа мәгълүматны алып, шулай бит туплап, аны үземдә сынап карап, кешегә җиткермәне, ничек эшли ул. Шунда да ничек мин мәсәлән мастер-класслар алып баралар, ничек уялуны бетерергә, ничек зур аудиторияда чыгыш ясарга, нәрсәдән башларга, бит текшек турында сөйләдем менә түгел, аның этаплары бик күп, менә шулар буенча мин әлбәттә мастер-класслар үткәрергә теләр идем, ул миндә бар, бәлки кичкенә генә аудиториядан башлап карарга тырышып теләүчеләр бар, язучылар миңа. Шуңа күрә Алла берсә, мин моны якын киләчәктә тормышка ашырырмын дип уйлыйм. Каядыр күңел түрендә ул әле бар, бөтенләй югалмады. Юк. Чөнки бала тапканнан соң хатын-кыз үзгәрә, бөтенләй. Юк, бала тапканнан соң икенче якка борылып китергә мөмкин. Икенче якка борылды минем тормышым бөтенләй, мин шундый әйтә алам. Мин икенче төрлегә әйләндем, минем тормышка карашым үзгәрә. Мин әйтәм, гөлмисез, бала ничек ул кешеләрдән анда үзгәрә, ничек үзгәрә соң, ничек белән аксаң кара булып күренәме, мин гөлтегә шулай кызыксынадыр, мин әйтәм, мин күрерсең дип. Таптым, һәм беренче нәрсә үзгәрде. Мин теге әле һаман ниндидер шундый теге күзгә күренә торган үзгәрешләр күрдем. Ул чынлап та эштән килә икән, хатын-кыз күпкә көчлерәк тоя башлый үзен. Күпкә дип әйтик, үзенең инде тормыш багажын тоя башлый, миндә бар, миндә тупланган, һәм мин булдырам дип уйлый башлый, күбрәк менә үзенә ышаныч кеше арта дип әйтим. Һәм ул шундый бала тапкан хатын-кыз, минемчә, ул шундый
tutatma şimdi bir eşelonga aylanadi. Borağın özünün balası için arkadaşlar gelsin, özünün kileşegi için, özünün gailesi için, nedir şimdi Kışarta demek kadın kızlar. işte. Hem şuna göre Hem kengaş etəsən dada qızlarına tezrək ilənlər kiyovga çıxırqa. Yok, ben bir işte kengaşit ben tizrek kiyovga çıkar, tizrek ileride bu hem benim temet tugul. Ben sen hoşa kiyovga çıkarsam hali, akışın balağız bula diyen dip sıra birişler kategoriyasın yaratmayı minalara çıktı. Qarayım mı? Çünkü işi gidip hoşa kiyovga çıkarsam diye sıra birge bula. Xudaydan mı hoşa jite, hoşa o kişi yarata, hoşa bula, şunda balanı, kişinin problemlarga bulurgan mümkün, kişinin minden bir türlü sebep bulurgan. Anlaşıldı. İşte bu bir gün karek bulmagan sıra, şu kadar bu sıranı geçirip kaldım. Anlaşıldı. Mine tagın şunsa kızık buldu men şahsen benim için sen jırlıyda başlagansın eken. Яңа проектта инде күптән мыгайын сине караучылар, тыңлаучылар уйлаганнардыр, ничегинде Гүлназ хәзер генә җырлый башлады, ул инде күптән җырлый башлаган тиеш иде кебек, чөнки бөтен кеше сәхнәгә чыккач сөйли икән, җырлап та күрсәтә, биеп тә күрсәтә. Нинди проектта бу һәм нинди җыр нәрсәсен бу? Нинди? Bu resim tege күптән җырларга тиеш дигәннән юктыр инде. Чөнки мин теге җырларга да тиеш, бер кеше биергә дә тиеш, үрдәк кебек була. Менә бездә Раиф Марданов укытадыр, иптәш журналистка, мин бик хөрмәткән, бик яраткан укытучым. Мин гел әйтәдем, Раиф абый, мин язам, иртәгә минем съемка, ә берсендә минем радиода. И мин уйлыйм, нишләп мине мактамый дип, менә мин тегеп, моны эшләп. Һәм Раиф абый миңа гел әйтәдер, Гөлназ, иде берсендә сөйлә, Раиф абый нишинде, мин булдырам. Һәм миңа әйтәдер, син үрдәк булып кала күрмә, монда тегендә монда. Үрдәк бит шулай, әзрәк уша белә, әзрәк йөри белә. Юк, Раиф абыйның сүзенә игътибар итәргә була, әмма ләкин Раиф абый әгәр миллионер дәрәҗәсенә җитсә, бәлки шундый, гомумән Русия күләм дәрәҗәгә җитә. Ул студентлар өчен яхшы киңәш, ләкин бу киңәш белән генә сикләнеп калырга димәс идем. Кирәк түгел шикләнеп. Ләкин минем башымдагы кешеләр менә әгәр кешегә хөрмәт белән карый микән, әгәр дә минем өчен ул авторитет икән, минем ул кешенең сүзләре башыма кирип кала, алар урын ала һәм мин аны үземнең практикада, тормышта кулланырга тырышып Раиф абый минем башымда ул билгеле бер урынны алып тора һәм рәхмәт аңа. Һәм шуңа күрә дә мин саныйм, бер эшне яхшы итеп эшләргә кирәк. Син эшлисең, ләкин бер төп эшең сине булырга. Төп эшең нәрсә синең? Төп эшең ул минем шушы журналистика, радио дип саныйм төп эшемне. Ниндидер телевизионнарда теге тапшыруга чыгып керү, алып бару, яисә концертлар алып бару, бу мин яраткан эш, мине белән кызыксына, ул бүген бар, эртәгә ул булмаска мөмкин. Шулай ук мин. Тыйган. Һәм мин хәзер мин шуны аңладым, мистер, шунда әйтә алам. Мин элегрәк миңа бер эш юлы дигән булса, син сәхнәдән китәргә дип инде, бүтән концертлар алып бармаячаксың син дип әйтсәләр, син ишесең, мин истерика булсам да бер 3 ел элек, 4 ел элек, ничек мин бүтән концертлар алып бармыйм дип. Хәзер миңа ничектер әзер.